Хуҗа күңелсез булса, өйгә кунак кирмәс ди татар халык мәкаләт. Сәлам дуслар, һәр барчагызга да күңелле яллар теләп, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруын башлап җибәрәбез. Яңа ел каршы алырга бер атна вакыт калып бара, һәм инде шул бәйрәмнәр турында, яллар турында гомумән узып баручы ел һәм киләчәк елларга күзәтүләр ясап, бүгенге кунагыбызны каршы алыгыз. Радио һәм телевидение алып баручысы минем коллегам, минем дустым Зөлфәт Зиннура. Сәлам, елмаеп, май кояшы кебек килеп керә. Безнең студияга күчтәнәшсез килеп булмый бит инде. Зөлфәт, туктата, күчтәнәшсез дигәннән. Мин хәтерлим төгәл 2 ел элек. Мин тизрәк кырыйга куймакчы, әллә нәрсә түгел. Юк, менә монда мин сөйләп бетерәм. Менә моның хәтле зур яши белән мандарин китергәнең. Нәрсә булды Зөлфәт? Ул тапшыру шамадым әллә? Мин өлгермәдем. Мин иртәнге сәгать 6-да кибеткә кердем, ә ул вакытта кибетләр эшләми. Бер эшли торган кибетне таптым һәм мин әйтәм, буш белән кул белән килеп булмый дип, шушыны гына алып килдем. Булганнар риза бул инде булат. Рәхмәт. Кризис, QR-кодлар ниләр бит. Әйдә бүләгне бик ерак алып куймыйк әле менә. Менә монда арканы җылытып торсын безнең. Зөлфәт, тапшырыбызның шарты бераз гына үзгәрде. 2 ел эчендә. Хәтерсең, узганында мин сиңа фото күрсәткән идем. Менә шул фотога охшаш, менә шундыйрак ризык пешерергә тиешсең дип. Хәзер юк. Ул фото бар каядыр. Анысыннан миңа күрсәтәчәкләр. Мин аны үзем дә күрмәдем. Хәзер истәлгә җыеп салабыз bütün ингредиентларны. Син шуларга карап, син булай карыйсың да, булат, булардан нәрсәдер әзерләп була. Менә шул берне әзерләйм дип, әзерлисең, пешерәсең, ясыйсың, бизисең, ахырдан мин сиңа фотоны күрсәтәм. Әгәр дә син әзерләнгән ризыкны шул фотода белән туры килсә, сиңа тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан, әле менә бу өр-яңа линия, София линиясыннан менә бу ялтырап торган 1 литр ярым диярлек кәчтрүл синеке. Тырышып карыйбыз. Юк икән. Кастрюледә күчтәнәшең дә монда. Күчтәнәшең. Тәмле көрәш тапшыруына килү, ул инде үзе зур бүләк. Менә, булды. Әзерме? Әзер. Әзер булсаң, башлыйбыз. Зөлфәт, шулай итеп менә бу bütün ингредиентлар тавык тушы. Сиңа гел шуңа туры килә бугай. Теге вакытта копченый иде. Тавык тушы, кукуруза, йомырка, бәрәңге. Туктале. Чипсы. Анда бәрәңге бар микән, юк микән, әле белмисең син. Майонез, гөмбә. Ну, яшел белән. Бу сок, бу яңа ел белән дигәннән аты. Барыгызны да яңа еллар белән иптәшләр. Рәхмәтле икән, әмма. Нишлибез? Хәзер башлыйбызмы? Зөлфәт, белмим нәрсә эшлисеңдер. Мин сиңа карап торам бүген. Әйдә, алайса булай да. Тукта, алайса түгел бит әле. Монда тагын сиңа менә бу Кукмара металл заводының табалары да ярдәмгә килә. Ягъни бераз гына русчасы подсказка инде. Татарчасы нәрсә була? Ярдәм. Менә 2 кастрюль бар икән. Моны беләсең бит инде. Чеховның теге әсәрендә әгәр дә стенада, диварда дигәндә мылтык илеп торса, ул атырга. Кастрюль бар икән, димәк аларны кайнатырга кирәк. Юкка гына куймыйлар. Әгәр дә таба булган булса, димәк кыздырырга кирәк. Кушып җибәр. Әйдә, алдан билгелибез. Юк, менә бу зурысына салабыз хәзер тавык түшкәсен. Менә. Кушып җибәр. Һәм йомыркаларны монсына салабыз инде. Салабыз да пешерсеннәр. Әйдә, пешерсеннәр. Мин дә шулай дип уйлыйм. Вакытны бушка уздырганчы. Дөбер. Шатыр дип әйтикме? Йомырканы бик җайлап кына салырга кирәк, бәясе. Кыйбат хәзер. Хәзер сиңа. Бу хәзер күкәйләр. Бакча җимеше түгел. Гади күкәйләр түгел, алтын күкәйләр алар бит. Дөрес. Һәм тавыкны монда салып җибәрик. Әйдә. Үз кулларым белән эшләре Зөлфәт. Бисмилlah әйтеп, үз кулларым белән узат икесендә. Чөнки бу салатны син уйладыңмы ничегрәк эшлисең? Без моны кичерәк итеп эшләргә кирәктер. Моның берсе дә җитә инде. Ярай да, мул булсын, токлыкларак булырайм. Бүген бер генә тапшыру төшерәбез. Синнән килешү кеше юк. Ашарлар дисең, рәхәтләнеп. Яхшы. Ашамаса, иңә кайтып китерсең. Бераз кайнап чыккач, аннан соң тузлар. Бу тузмы? Тузыбыз. Тузап киләсе булган икән күчтәнәшкә. Зөлфәт, әйдә, монда сиңа башларга кирәк. Эштә калмады бит нәрсә. Сиңа бик җайлы бүген. Миңа кирәк пычак. Бик җайлы. Менә кара инде пычаклары үткенлеге өчен. Мин җавап бирмим. Яхшы. Мин түгел. Әйдә башлыйбыз гөмбәне тураудан, әйбит. Без bütün салатны менә шушында ясарбыз, шушы тәлинкәгә. Ләкин гөмбәне турап без монда салып торырбыз. Ни өчен? Чөнки иң аска без җәербез тавык итен. Мин шулай дип уйлыйм. Башта тавык итен шулай аска җәеп куябыз, турап.
Майонезлейбыз. Майонез Майонез лейбыз. күрәсезме, күпме майонез? Майонезлейбыз. Менә шулай рәтләп барабыз. Аннан Бу соң синең көндә катлы булачак. катлы булачак. Мин шулай дип уйлыйм, шундыйрактыр ул дип. Менә шуңа күрә хәзер Яр, Зөлфәт, мин дөрес әйткәндә мондай рецептны хәтерләмим, мондай рецептны мин бик белмим. Шуңа күрә мин сиңа уңышлар телим дә үзебезнең спонсорыбыз турында да матур сүзләремне ирештирим әле безнең телевизион тамашачыларыбызга. Тапшырубызның Тәмле көрәш тапшыруының генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Менә шундый күптән түгел генә әле менә шундый София линиясында булдырдылар. Үзләренең яңа заводларына чыгара башладылар. Исеке шәп савыт-саба бу. Бу София линиясе үзенең матур исеменә туры килеп тора. Чиста, саф һәм кабатланмас. Бу линияны булдыруда кулланылган технологияләр, сыйфатлы материаллар һәм дә ышанычлы фурнитура София линиясының затлы икәнен ассызыклап тора. София линиясе савыт-сабаларының төбе аларның 3 катлы һәм аларны бөтен төрле плитәләрдә дә кулланып була. Менә газ, электр, индукцион сездә газдыр инде. ушакта? Була Зөлфәт. Ушакта да кулланып була. Менә моны була кулланып. Бу чистартага туры киләчәк аннан. Һәм менә бу савыт-сабада әзерләнгән ризыклар озак вакыт үзләренең җылысын саклап торалар. Кукмара Металл савыт-саба заводының яңа София линиясының савыт-сабалары, кастрюльләре, табалары һәр барчагызның күңеленә хуш килер дип уйлыйм. Менә Зөлфәт, син яшисең бит Озерный якларда, күлле. Менә сиңа анда өр-яңа кибет ачылды. Күптән түгел дип әйтик инде без. Ленинградский 27 адресы буенча. Авиатөзелеш районында. Авиатөзелеш районында менә кайтышлый кирип чыга аласың. Андый-мондый бүген җиңә алмасаң дип инде. Яхшы. Монсы бер, икенчедән беренче кибетләр ачылган яларның Павликин урамы 114 адресы буенча, Мусин урамы 23Б, Шлойк Рихардзорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм бары Шлойк Царевада. Димәк, ихтияҗ бар. Ихтияҗ зур. Әгәр дә арталар икән, әгәр дә ачылып торалар икән, димәк халык ала, димәк халыкка ошый дигән сүз. Җәмәгать, димәк Зөлфәтнең бизнесмен икәнен тагын бер тапкыр ассызыклады бу сүзләр. Без беләбез аның. Кибете дә бар. Хәзер ул кибетең эшлиме, юкмы? Юк. Булды җитәр. Кибетне яптык. Булды. Ләкин тәҗрибә алгансыңдыр. Тәҗрибә, бик зур тәҗрибәләр топладым мин Булат. Дәүләт тарафыннан да, кешелеклелек тарафыннан да, кемнең кем икәнен дә. Шун йөзләре ачылды кайбер кешеләр. Ярар, әйдә без күңел себерләр турында сөйләшмәгә Зөлфәт. Күңеллерәк әйберләр турында сөйләшик. Бер атнадан яңа ел җитә. Әзерләнә башладыңмы? Бүләкләр алдан әзерләп куясыңмы? Гаиләңә менә синең кызлар инде. Кызларны яратканны беләбез инде. Гел аралашып торасың, уйлыйсың, урамга алып чыгасың. Әле ярый әтиләре бар урамга алып чыгырга. Кызлар минем ел сайын Кыш бабайга хат яза. Әле яздылармы? Әле кайчан Кыш бабайга тапшыралар? Алар язып калдыралар да һәм чыршы астына куялар инде. Көннәрдән бер көнне алып китә. Кыш бабай аны кайчандыр килеп шунда алып китә дә һәм бүләкләрен тапшыра. Башка елларын шулай эшлидер. Яисә инде менә хәзер үсә дә башладылар бит инде. Алар бит бер елны мәсәлән шулай хатны куйганнан соң чыршы астыннан алар һәр көн иртән тора, мәсәлән, Улусал улакта кичкенә иде. Карый да хат тора, килмәгән. Шунда килгәнен ул каян белә? Берсендә юк иде бит. Хат юк. Килгән. Сорау. Каян ничек кергән? Ишек бит бикле иде. Ул бит тылсымчы. Миңа тиз генә урамга чыгып, тәрәз янына итекләр киеп, шунда эзләр калдырырга туры килде. Ул иртә белән турып, шуннан менә әнә бит мәйтәм эзләре калган, кара. Тәрәзәдән карап, кара эзләре калган кар өстендә дип. Ул якта гадәттә йөрелми. Неужели тикшерү комитетында эшләр инде синең кыз? Кем белгән. Хәзерге балаларны алдап булмый. Яисә почтага саласың инде. Шуннан соң Кыш бабай, әгәр дә тәртипле булсалар, аларның теләкләрен үти. Шул. Хәзер улысы барыбер бик ышанып бетмәсә дә, хәзер бит инде зур, кичкенәсе әле ышана. Улысы ышанган кыяфәт ясый. Сизәм. Минем дә улысы шулай дигән әти. Мин ышанмыйм инде Кыш бабайга дип. Ләкин хатта барыбер язачак. Язачакмын. Белә бит ул хатны язгач. Әлбәттә. Язылган әйбернең киләчәген. Кыш бабайның таягы кемгә төшкәнен. Шамалыйлар. Ярар, һәм инде Зөлфәт шулай ук бу елдан әле менә бер яңалык син радио дәшегендә 3 ел дип әйтсәк булаймы? Кире кайтканга, Кире кайтканга дип әйтик. Һәм бу елдан бугай әле син бу елдан шулай ук безнең менә телевидениедә коллега булдың. Әйтик, ТМТ телеканалы турында сүз бара. Телеканал. Музыкаль каймак. Музыкаль каймак китәрен алып барасың. Я ничегрәк алып барулар? Әйбәт. Ул бит инде телевидение эшләгән
аның барбір нәтижесі бар деп айтайын, әйме? Мына ол қала көңілде. Шушы ішлеу дәуірінде қонға сіңе ол камера, картина, һәм башқалар таши башлады ма? Жоқ, әлі суығына. Так, аннан соң картиналар. Тортасын жиып алырға керек була, бармы? Жиып алырға. Бар, қошық бар, әне зор қошық. Яқшы. Мен сені ішіңнен бөлмеймін, бек матур ішлейсің, мен өзім жиып алырмын. Мен тігі әйтмеймін, шул хәтлі телевидение мені сағындырған, деп. Мен бетіне бар, айырылмадым да телевидениена. Телевидение ішінен, радио ішінен, шулық үлкеде бар-бір қайнайбыз бүтінімізді. Сен неше yaşында келгеніңе телевидение? 18 yaşında әші башам сен? Бірінші курс студенті, ол уақытта 18 тулғаш, ноябрь айында 18 тулды да мен ол уақытта бірінші курс студенті. Мына шул уақытларда мен енді ішкінәгәсін әйтіп бердің сен? Ішкінәгәсін әйтіп бермәдім, әлі анда ол уақытта штат деген әйбір жоқ. Анда практика озасың һәм келішу бойынша. Шундай біздің журналистика факультетында практика күні бар. Айырым бір күн берілейді ол, атнасына бір күн, шәршәмбі күн, һәм сен шул күнні тулысынша енді ижатқа бағышлайсың. Я бір редакцияда бір кітләсің, я телевидение мол, радио ма бәлки, журнал, газет болырға мүмкін. Һәм шунда сиңа аннан соң хисап тұттырға керек оқу йортында, менә мен шунда болдым деп, андағы мөхәррирләр сиңа язып берәләр. Бу малай булдымы, эшләдеме, килдеме редакцияға, ниндидер мәкаләләре басылып шықтымы, яисә тапшыруларда сюжетлары шықтымы, юкмы? Шуннан анары хисап тұтасың. Әллә бұлай ғана аштан туздырып жүреме? Юк, біздің заманда андай бір юк иде. Біз әлі китапханәләргә керә торган идек. Китапханәләрдә утырып рефератлар яза идек. Ишеттегезме? Яшьләр. Хәзер китапханәгә керүче бармы икән? Анда керәләр интернетка, интернетта бөтен нәрсә бар. Диярлек. Менә шунда кереп без рефератларны кулдан яза идек, ул вакытларда бар иде шундай. Бар. Бар кешенең дә компьютерда язу мөмкинлеге юк. Һәм аны таләп итмиләр иде ул вакытта. Соңыннан гына чыкты ул. Юк, дипломны барбыр эшләдек инде. Диплом, курс эшләрен ансын. Ярат. Карале, менә телевидение. Радиода эшлисең, карьерда. Журналист инде сен. Шулай бит. Журналист. Нигәдер менә журналистика шәйме? Минем күз алдына килә яза торам, каядыр барып репортажлар эшли торган. Шуңа кайнар нокталарда. Шуңа барам хәзер. Инде хәзер бит инде блогерлар ана журналист интервьюлар алып айтып, аякларын берсенә берсен куеп шулай. Беләсезме, кыланып инде. Ярат. Шулай дип әйтим инде, яме. Классик. Язып караганы юкмы берәр нәрсә? Үзең менә Зөлфәт, үзең өчен. Көндәлек алып барасыңмы син? Бәлкем менә Җавит абый инде шигырьләр яза, шулай бит, китабында чыгарды. Юк, синең белән безнең яшьтәге җегетләр инде кайдыр әйтгәндә рус эстрадасында блогерлар, стендаперлар дип әйтегәндә. Ниндидер дәрәҗәгә ирештеләр? Син диген. Юк, китап чыгаралар. Менә юк, миндә бит язып караган үзендә теге. Юк, бер нәрсә дә язган. Мин мәкаләләр элек язган мәкаләләрем бар иде, укыган вакытта, репортажлар төрле, яисә телевидениедә сюжет эшләгәндә язган. Моны тус салмадык бит. Тус салмадык, ая. Мин шуны күтәрим инде тузы. Тузы булыр микән, юк микән дип. Салый әле без. Кашыгы бар. Күзгә карап шамалап та салсаң була, кара инде үзе. Гадәттә шулай шама белән саласың инде. Салат. Димәк, әле язучылык өлкәсенә әле син җитмәдең. Юк. Потенциал бар бит синдә, Зөлфәт. Бар синдә потенциал. Юк, ул бүтән кешедә дә бар. Ләкин ялкаулык дигән әйбер дә бар бит. Менә шуны җиңү кирәк. Һәм вакыт дигән әйбер. Аңа вакыт кирәк. Табып була инде вакытны. Бу аклану гына дөресен әйткәндә. Мәсәлән, менә шул спорт белән шөгыльләнер өчен дә вакыт табып була. Кемдер вакыт юк дип әйтә бит, әйме? Хәтта күп кеше, менә күбебез акланабыз инде. Намаз укырга вакыт юк дип. Вакытны әгәр дә туры, дөрес итеп куллана белсәң, вакытны һәр нәрсәгә дә табырга мөмкин. Язып куйгансың. Зөлфәт Юнуров сүзләре. Яңа ел кабаттан. Яңа ел. Яңа елда нишлибез? Нишлибез менә, нишлисең бу елны яңа елда? Яңа елда берничә көн эшләп алырга исәп, эш көннәре бар. Алла бирсә. Бу корпоратив кебек. Ансаң машылды. Мин хәзер үземне тотам. Гаилә белән. Гаилә белән 31 син эш булса аласыңмы, алачаксыңмы? Алам. Алдым. Алдым. Син гаиләң бу турыда беләме?
Хәзер белде. Біле. Ғаилә біле отырда. Алар сен белән буламы ул көнне? Мин бит яңа елда, беләсеңме ничек? Без яңа елны көтеп утырып, мин алай инде берничә ел махсус көтеп президент тыңлаганын, сөйләгәнен көтеп утырганым юк. Йокы килә икән, ятам да җоклыйм мин. Бары шул көнне. Син андый түгел идең бит, Зөлфәт. Андый түгел идем. Хәзер менә бу яңа ел бәйрәмнәре бар бит. Яңа ел бәйрәмнәрендә кунакка йөришергә тырышабыз инде бит. Кунакка ул инде әллә кая еракларга түгел, элегрәк еракларга чыгып китеп, анда бик күптән күрешмәгән дуслар белән очрашып йөрсәң, хәзер ничектер үй тирәсендәрәк кенә, шул авыл тирәсендә, урам тирәсендәрәк кенә йөрисең. Җәяүгә барып җитә. Җәяүләп шана белән яисә инде әлбәттә туган якларга кайтып киләсең, хатын ягына яисә минем якка. Әни янына. Менә шулайрак үтәр дип Шамалыйсың. Планлаштырып торам инде мин үземчә. Әйтергә уныттым әле 31 декабрь төнендә, ягъни бер атнадан без Зөлфәт Зиннуров белән TMTV телеканалында булачакбыз. Барыгызны да телевизор экраннары каршына чакырып калабыз. Анда инде безнең иң затлы, популяр җырчыларыбызның иң шәп җырлары яңгыраячак. Шулар арасында без дә күренеп алачакбыз. TMTV телеканалының иң яхшы алып баручылары да булачак. Алар Гөлназ Сәфәрова, Рамил Шарапов, Рифат Зарипов. Кемдер калды бугай? Ләйсән Гыймаева калды. Ләйсән Гыймаева калды. Һәм без. Без ярый, һәм без дисәгез дә. Артык исемнәр кирәк түгел. Безне байда беләләр дип. Шулай дип әйтик. Так, исегездә калдырдыгызмы? 31 көнендә кушасыз телевизорларыгызны. Һәм без сезгә күз кысарбыз. Булай иттереп. Так, монсы да булды. Балаларны безнең йомырка ничә минут кайный инде ул? Кайнасын, яны зыяны юк бит. Юк, зыяны юк. Иң мөһиме иртәрәк алмыйк. Иртәрәк алсаңыз менә зыяны бар. Ярар, балаларны Кыш бабай резиденциясенә алып барасың син гадәттә. Менә бер дә барган юк. Резиденция дип син Кырлайны әйтәсеңме? Кырлайга юк, бер тапкыр да барган юк менә. Юк шул, бер тапкыр да барган. Әйдә, бу елны бергә барабыз. Әйдә барып кайтабыз. Күңелле бит анда. Анда шундый шоу программасылар. Бер дә булганым юк. Бер барып кайтасы килә инде. Безнең аның ишеренә шәһәрдәге чыршыларга, чыршы бәйрәмнәренә яисә анда шугалаклар оештыралар бит безнең Казан гаилә үзәгендә. Менә анда барып чана шуып кайтабыз инде без. Яисә Казанның башка урыннарында менә Ширек күлдә бик матур. Анда йөрергә мөмкин. Андый урыннар Аллага шөкер безнең Казан шәһәрендә хәзер бик күп. Аллага шөкер дим мин. Җәй көне дә йөрергә урыннар бар, матур урыннар бар һәм кыш көне дә. Шуңа күрә актив үткәрергә тырышабыз. Без бит урман читендә генә яшибез. Урманга чыгып кирүләр. Ул менә мин үзем инде ял булдымы, тизрәк машина белән урманга чыгарга, урман һавасын сулап йөрергә. Ул да машинада гына түгел, җыя йөргәндә дә эт белән чыгып китәсең, урманны карап, хисләнеп, рәхәтләнеп кайтасың. Ул бик күңелле. Һәм инде балаларны да шуңа өйрәтәсең, шулай бит. Тырышам. Хәзерге балаларны өйдән куып чыгарга бик авыр. Бик авыр. Ләкин мин моның белән көрәшәм. Элек игә кертү бик авыр безне. Менә хәзер әйтәм бит, куллар туңа, аяклар туңа торган иде, бит. Бияләйләргә карлар катып бетә торган иде. Шалбарлар катып бетә. Ул борын астының кызарганы кыш буе бетмидри. Чөнки шушы карлы бияләй белән гилмнәп айтып сөртә, ул инде ул теге шәберчекләнеп бетә торган иде. Хәзер мин туңдым. Икәләр дә җитәләр. Ярар, традиция дигәннән, традиция. Чыршы шунны куясызмы? Ясалмамы чыршы егезде? Ясалма. Ясалманы куябыз безнең. Ишек алдында бар, син утыртмадыңмы агачлар әле? Ишек алдында нарат бар. Ул зур үстеме инде? Хайран инде. Берсе менә шулайрактыр биеклеге, берсенең менә булайрак кына әле. Чакыр әле син мине кунакка, мин син наратларны күргәндә юк бит әле. Кил. Яисә үзегез килеп китегез. Минеке түгел инде ул, шунда урамда безнең. Минем арткы якта үсә иде бер нарат. Һәм анда ул шүп арасында иде. Аны инде шүптән арындырырга кирәк иде. Менә шуны арындырган вакытта нарат әле ул вакытта менә шушлайрак кына кызганыч бит инде, аны кисеп кенә атып булмый. Махсус шуны әйбәтләп казып алып каршы якка урамга яңадан утырттык. Китәрме юкмы дип инде сулар да сибеп тордым һәр вакыт. Китте Аллага шөкер. Каршы үстә инде. Хәзер икәү булдылар, берәү генә иде анда. Хәзер икәү булып парлашып матур итеп утыралар. Менә шул. Шигырьдә чыккан ишек артында үсә ялгызы гына бер нарат.
Шул наратка ихагеттәне тарам әле мин карап. Шигырьләрдә туган рифмалар, шигырь туй, рифмалар. Я, Зөлфәт, безнең бу йомырка. Йомырка. Ти хәзер нәрсә эшләмәкчесең? Иң беренче, монда безнең тавык була. Мен тавыкны хәзер турап, ваклап, шушында җәйеп саласым килә. Аннары өстенә майонез, майонез өстенә гөмбә. Так. Аннан соң бераз гына кукурузны өстенә. Әйбәт. Йомырканы онытабыз. Йомырканы турап салабыз. Тагын шулай ук майонез, гөмбә. Һәм гөмбәне иң үскә дә калдырабыз әзрәк кенә инде. Аны бик күп җәймәбез. Мен үзем бик исем китми гөмбә. Сарысына өстенә. Ансы иң өстенә майонез белән каплаганнан соң угыштан матур була. Менә бу чипсны хәзер нишләтергә дигән минем уй. Кара әле. Менә аны матурлап менә булай яфраклар тизеп чыгарга мөмкин. Мөмкин ватып эшләргә. Менә бу бракларны ашарга була. Әйдә без аны шулай түгәрәкләп ясап чыгыйк алайса. Матуррак та булыр. Яракты картинасына туры килмәсә инде. Зато үзебез Баш беләсе түгел. Матур булачак бит булай. Шулай. Тавыкны менә шулай тизеп куябыз да, аннары кемгә кирәк шул булгата инде дөмбер шатыр китереп. Булгатмый менә байтырып ала да. Көттереп башы. Алай да була. Алай да тырышып карарга була. Ат фантазия инде миндә. Я. Тагын нинди традициялар бар сезнең гаиләгез белән бәйле? Мәсәлән, һичшиксез сезнең өстәлдә мандарин торырга тиешме? Өстәлдә нәрсәләр була? Безнең һәрвакыт тора мандарин, җимешләр, чикләвекләр, ләкин аларны беркем дә ашамый. Һәм инде бузыла башлагач, аталары ашап бетерә аларны теге тизрәк. Ашап куй әле дип теге аналары инде безнең шулай бит инде ул бөтен гаилә шулайдыр инде ул. Билмән бәгәсе. Моны ташыйсы була ул ашап бетерде. Зөлфәт, алай түгел бит безнең идея бузыла торган. Пишине ката башласа иде, мин радиога алып киләдер. Әйбәт. Бер көн дә калмайдыр радиода. Менә вырж. Шулай эшләр булмаса ахыры. Бу лайфхак иптәшләр, егездә инде үзегез яратмаган ризык булса, шулай дип әйтәгез. Ишегезгә барыгыз бу радиода. Барыгыз, аны анда яратып кабул итәчәкләр. Әлбәттә. Һәм сезгә әле рәхмәт сүзләре дә әйтәчәкләр. Зөлфәт, бик тәмле сок булды бу. Син яратмасаң ул сокны миңа бир. Әйдә без сок эчәбез. Хәзер инде безнең тавык белән йомырка әзер була. Без аларны хәзер турап монда җыябыз. Ише әллә нәрсә калмады кебек. Шулай бит. Юк инде монда тавык пеште, эш бетте дигән сүз. Бу эшне эшләгәндә сез әле дуслар реклама карагыз. ТМТV телеканалда тәмле көрәш тапшыру дәвам итә дуслар. Бер атнадан яңа ел. Безнең бүгенге кунагыбыз Зөлфәт Зиннуров, Кыш бабай ролендә түгел. Зөлфәт Зиннуров. Кунак буларак, без инде итне алдык, пешердек. Булат, шул салат әзерләнә. Салатны Зөлфәт яратмый. Юк, исе китми бик әле. Бик ис китми. Мин шулпасын батырга алып кайтып китәм. Өткә. Монда берәй-бер дә әрәм булырга тиеш түгел бит. Кирәк түгел бит шулпасы. Аш пешермисеңме? Киләсе тапшыруда аш пешермисеңме? Яңа елга дигән. Бездә андый гадәт юк. Ярар. Батыр дигәннән быелны нигә барган идем. Кайда? Адыгея республикасына, Майкоп шәһәренә. Майкоп дигәнне аңлата икән имеш. Шулай диләр инде. Һәм бер музыкант белән таныштым. Аккордеонист инде. Ну, безнең баянист кебек инде. Монда теге безнең баянистлар бик оста инде. Исеме Батыр. Бар андый исем. Минем андый таныш егетем дә бар, Батыр исемле. Ул Зәй районы егете. Баянчы шул егет булгандыр ул бәлки. Шул бармадымы? Менә фамилиясе исәгән. Батыр Гучитель. Гучитель. Мен исә калдырым учитель дигәнне, учитель дип әйтәсең дә г хәрефне синде. Гучитель менә шундый. Юк, безнең инде татар халкы элегелектән ул кеше исемнәрендә кушкан үзенең яраткан йорт хайваннарына, мәсәлән, безнең бар иде анда авылда да кушалар иде. Мансур дип. Юк, Мансур ук түгел, Елсин дип кушып ниткән ниләр дә бар, маллар да бар. Елсин дигән. Бездә Мансур дигән мәче бар. Менә Мирзанур дигән мәче бар иде безнең туганнарда. Шундый матур Мирзанур. Менә ничектер менә шундый исемнәр белән. Ул теге кешенең кимсетеп кушылган әйбер түгел инде ул. Мәсәлән, әгәр дә әйтсәләр, анда безнең синең исеме Зөлфәт дип теге исем китми. Нишәп? Син начар хайван түгел. Җәмәгать тавыкка гына Булат дип исем кушмагыз инде, яме. Бездә сериаллар исемнәре кушалар иде. Сериал. Бар иде. Безнең бар иде, просто Мария бар иде. Хәтта хәтерлим, гомер исеменнән чыкмый. Үгезнең кушаматы Вандерлей. Бер сериалда бар ул, Секрет тропиканки да бугай. Вандерлей. Менә шунысы истә калдырдым. Так, ярар.
Мынсы да болды. Зілфәт бик туклыклы салат килеп чыгардыр дип уйлыйм мин. Енді Зілфәт Зинуров үзе әйтеме винегрет ярата торган кеше. Аның яңа ел бәйрәмендә ең яраткан салатларымның берсе винегрет. Мен инде шынап әле бер көнне генә хатыннан сораган идем, әйтәм, яс әле винегрет дип. Хәзер менә иң тәмле, иң файдалы, иң шәп салатларның берсе винегрет. Яна шигендер бар, һәм без авыл балалары яткан бәрәңге. Ва. Һәм ни? Тузлы хыяр. Тузлы кыяр һәм Борчак. Борчак. Ва, борчак. Борчак дип әйтәм. Камын. Ярар, абылай теге авыл җирендә менә син әле кыймаларым, капкаларым юк дип. Кыйма ниһаят узган ел. Булдымы? Узган ел мин эш яклап тоттым, каршы якта юк әле. Каршы якка тотмадым. Ашадан автоматический ворота, капка куймашы. Юк, андай берләр юк әле. Киләчәктә инде планнар бар ничегрәктер, ләкин аларны әле уйлап бетерергә кирәк. Һәм уйлап бетергәннән соң әле акча юнәтергә кирәк. Кунак килсә, син теге зурлап капка ачып тормыйсың дип. Ачык синең. Ул бит рәхәт, менә беләсеңме, чыгасың әйбит. Ишек алдына чыгасың да, синең кыйма булмагач, ул синең ишек алдын тагы да зуррак сыман тиге. Бөтенесе синең сыман. Һәм кар күргәндә җайлы. Безнең минем нигез күршесе, ул да кыйма тотмый, әлегә ашыкмый. Нәрсәгә дин безгә кыйма ди, үзе дә әйтә инде. Булай да иркен рәхәт. Сез чыгып идән бер-берегезгә әйлә аласыз байтты. Нишәп син булай дип урыйсың соң? Бу име бу? Бар дисең менә, юк, син иш якта бар кыйма дисең. Менә күрше монда бит синең. Монсын да әле монсын монда кадәр җиткермәдем махсус. Инең шитендә генә. Булай дип йөрмәс өчен менә булай гына йөрергә. Күршегә. Күрше белән бер-беребезгә аралар якынрак булсын өчен. Безнең арткы якта да анда ачык махсус капка бар. Арткы яктан да йөрергә. Аллага шөкер. Ул бит элегелектән шулай булган. Безнең татар халкында күршеләр белән йөри торган капка булган. Чөнки безне әбиләрдә шулай итеп өйрәтә торган әби бабайлар, нигез күршең иң якын туганыңа караганда да якынрак кеше ул дип. Менә шулай дип өйрәттеләр. Менә шулай дип әйтәләр. Безнеке дә бар бит ул күршеләр белән шулай. Менә күршеләр белән мөнәсәбәтләрне сакларга кирәк. Күрше хакы тәңре хакы дигән әйбер һәм безнең менә Аллага шөкер шулай нидер бәйрәмнәрдә бер-беребезгә күчтәнәшләр кертү гадәте бар. Минем мәсәлән икенче як күршем ул урыс әбисе. Мәсәлән, бу яктагысы. Анда менә корбан итләрен мин аңа кертеп бирәм. Ал сиңа бу ягын күкәйләр кертә. Ул мәсәлән, я кулиш кертәм анда. Я исә инде үзенең бакчасында, аны ул бакчачы, ул үстерә җиләк, җимеш. Аны нәрсә генә үстерми ул? Теплицасы бар аның. Шуннан җыеп безгә алып керә. Җыегыз ди кирип, менә аның груш ул сәйми. Аның алдында менә алгы ягында капка кыймасы бармы? Аныкы бар. Нигә алып атмыйсыз әлегә? Кемнекен? Аныкымы? Безне син безгә алып атмыйсыз. Юк, ул безгә кумашаламый. Безнең гадәт шулай. Аның бит бакчасы бар, безнең бакча юк. Аның бакчасын сакларга кирәк, кәҗәләр кермәсен, сыерлар кермәсен. Шул кәҗәләр бар икән бит. Кәҗәләр бар безнең бистәдә. Бердән бер сыерыбыз бар безнең. Бөтен урамда бармы? Бөтен бистәгә, юк, бөтен бистәгә бер сыер калды. Хәзер сыер асраучылар юк, авылларда да бит хәзер асрамыйлар. Кызганычка каршы. Кызганычка мен белмим, ул битне файдасы юк. Менә мин әле сөйләшеп торган идем. Авылда ул инде һәр елны 5-6 үгез асрый. Менә шутладым ди, махсус алганнан алып күпме ризык алганны китә, әймит, күпме Шултан бик орма пишәннәр инде. Шул башактыр һәм башка. Ул әле вакытларын әйтмәде. Ул әле электр энергиясын да санаганмы юкмы икән белмим. Санаганмы икән? Бер үгездән 5000 сум файда кала ди. Әгәр дә бу теге суеп сатсаң, суеп белән сатсаң. Суеп саткан очрак, суеп сата инде ул. Суеп сата шулай дип. Шуның хәтле хезмәт кирәкме шуның өчен? Кара, менә 5000. Әле утларын шутлаганмы икән, юкмы икән? Исәпләгәнме? Белмим. Анысын сорамадым. Нигәр башка килмәгән, аларын да исәпләдеңме дип. Бер үгездән 5000 алмыйбыз ямен, булды, сорама. Кәҗә алсаң әле була. Кәҗәнең дә инде сөте файдалы диләр бит. Файдалы диләр дә, кем белгән. Гипоаллергенный. Бер дә күргән юк әле шул хәтле күпләп кәҗә асраган кешене. Файдалы ди. Монсын да калдырып тор, әйдә, хәзер тавык турысы калды, безнең син белән хәзер. Әйдә. Без сиңа бирем дә әзерләп куйган бит әле, безнең вакытыбыз бара. Так, Зифат, әйдә, без моны турыйк баштаймы? Турап төзибез дә менә дөресрәге салатны ясый башлык. Бик тиз бит инде. Иң беренче катламы безнең тавык, ите, майонез, аннан соң. Аннан анда рәттән салабыз инде. Гөмбә дә салабыз, кукуруз да салабыз шунда. Бергә сеңә торыр. Матур гына итеп. Майонезы сеңә торсын, без хәзергә бу берне эшләп куябыз.
Достар, қараңыз әлі нендей матурлық келіп шықты. Қараңыз әлі мұнда нендей Зілфат, сен ясадың оны. Сен хатының көрсе, сен ел сайын шunu ясадың. Міне шундан қорқып отырдым да енді мен мына бұларын ясағанда. Білесің бе, майонез бітті. Мен майонездің түбіне тігінде асқы үлішлеріне көбірек салдым. Міне мұнда үстінде әзірек кіна майонез білен салап қойып боладыр, ол сеңе тұрыр. Бізге андағысы да бек ярап тұра. Жите. Міне шундай салар. Бұны майонез бейт ол Зілфат. Сен барсына тұндырдың бейт. Бек матур. Бұл теге күн бағашқа шап қалды, білесің бе? Ертелерін құяшқа қарап шешек атушы. Қалдырып тұрабыз әліге. Әлі мен білмеймін, дұрыс ішәдіңіз сен жоқ ма? Қабзаны білірбіз. Біздің рубрика. Мен дұрыс ішләдім. Сенің картинкаң білән туры келемі жоқ ма, мен білмеймін. Дұрыс. Көптен төліне кинода түштің әлі сен біз 41 жыл бағаларында. Ана мен зарғып күтәм енді. Анда Сабир. Сақшы Сабир ролінде. Жоқ, ол әсерде аңа 48 яш. Әсерінде. Һәм ол өзінің яшына қарағанда көпке қортырақ көріне. Чөнки енді соғыш көрген, кіші асқанларын өз көздері білән көрген олай бит разведкада вақытында. Һәм шуны ол сөйлей шушы геройларға, төп геройларға, балалар бит енді аның шушы складқа келіп, аңа булышалар, бәрәңгілеріне бушатырға, ораларға һәм башқалар. Һәм алар шунда келіп, булышып, әзірек кіне ашый алалар. Шунда. Мына шул булышу бәрәбәріне енді. Һәм Сабирдан енді әлбәттә де қызықлы шундай мауықтырғыш тарих вақиғаларын тыңларға келелер. Мына бұл үлішінде Сабир аларға сөйлеп бере. Тетрендірге шундай. Мына мен шуны ойнадым. Біз енді аны өзгерттік. Ол әсерде 48 яшілік болса, біз аны әсерде 38 яш етіп қойдық. Кинода 38 деп қойдық. Һәм біраз ғана енді кремнар салып, тағы да ағартып шешілеріне, тағы да жиыршықлар үстеп, қортырақ ішләдік енді. Алайса, бұлмейді бейді, мен не бары 48 деп. Һәм мен 48. Сен өзіңе 38. Мен өзіме 38. Шуға көрі, мына шындай қызықлы моментлары бар. Күтәбіз, яра. Театр білімің жоқ? Жоқ. Училище білімің жоқ? Жоқ. Көлек білімің жоқ? Жоқ. Өзі театр, өзі үйреті. Қазір, міне сен келесі елні күншығыш календарі бойынша нен ел кәм білесің ме? Угыз түгіл ме? Жоқ, угыз қазіргісі. Алайса, юлбарыс елі. Келем, қазір міне мұнда мен ашу дебетлер. Қар бір ел нендер бір жәнлік, бір жануар. Біз ширатлашып, сен міне мұқайыздарды шығарабыз да. Мәселен, мен айләге дейінді маймыл. Мен маймыл болып көсетірге тешілім. Сен айләге екен анда угез болып, пантомима. Тауыш білен де ярымында пантомиманы түгіл, біраз жанландырырға керек болашақ айләге жануарыны. Тәм текшірәбіз, сен күзетушен мекен, жоқ мекен? Текшірәбіз, мені де текшірерімі да білесің, мен де сені кебек бір рәтті. Кім башлай? Әйдә башлайым. Әйдә өзің. Оқымай шағын. Йо, мұнда көрмей бейт. Оқымай шағын алайда. Міне мұнысын алды. Нәрсе болған екен ол? Күсе. Күсе еді. Мұнда бейт. Сен өзің кім елында туған? Мен өзім эт елында туған. Нәрсе елында бай? Эт елында туған. Күсе дегеш бет әлі бар, көз алдына келе күсе хайуаны ғана түгіл, әміне шуның білән тасвирланған әйтелер бет, сен күсе. Өзіне ине таши тұрған. Ол шуны міне байды. Міне не екен, ауыздарын бұлай ғана жиған, өзіне бір кішігері вермеші. Зефет әміне түгі міне мұндан. Дауын тартып шығар. Жоқ, мен мұны да өзіме алып қойдым, білесің де көсе. Яр, шындай болсын деп көсе. Йылан. Йыланларны қатын қызлар япшырақ ойнар енді. Әй шо. Бұны шет йыланды көсетмеймін. Ойлағанымда жоқ еп. Кімдер тегі бұлайттері көсетейінде кобраны емін, бұл қу білән көсеті бұлайттері. Сен қатын қызды көсетсен ғана да болады. Қатын қызды? Қатын қызды ғана. Просто қатын қызды. Мен басып тұра қатын. Йыла. Сырпалана, йыланшылай бет. Білмейм қоядыр өсіп келе анда білмейм. Сырпаланып тұрмаймен, дәріс аңламасыда. Құян. Құян. Балалар бақшасы көз алдына келді шындық. Картоннан ясалған шушы екі құлақ. Мында подписка білән лектірілген ол картон. Біз делодан кесіп аладыр еп. Әлік бар ебет, дело дейіп асалған шындай қатырға. Дело... Шуннан бетінде аладыр еп. Мына шуннан кесіп, анары тишіктер ясап, тігіп, подпискалар қойып, һәм әлбәттә енді мында бір емшақ қына бір қайрақ білекейгіні. Шында шалт етіп лектіріп қойар да. Шортикка. Һәм балалар бақшасында біз мына шушыл айтып,
иртәлекләрдә сикерә торган идек. Һәм монда кулаклар. Ак куян, йомшак куян безгә кунакка килгән. Койрыгы кыска гына, колагы җиргә тигән. Вай. Сарык. Үземнең ял. Сарык иң җиңелдер инде. Монда безгә кыланасы да юк. Бу безнең дәүләткә караганда, әгәр дә безнең дәүләт безнең белән ничек әйтеп безне ничек күзаллый, безне ничек яратканын күреп, шуңа күрә безгә инде хәзер рольгә кермәсәк тә була. Күренә. Бай, бурс күрсәткән. QR-кодны гына күрсәтимме? Шул буламы? Шул җитәме? Нәрсә икән? Шул бездә бар. Безнең күрсәтегез QR-кодыгызны. Яшь вакытта минем искә төшә клубларга чыгып йөргән вакытлар. Һәм без абый белән кайта торган идек та, менә йоклый идек сәндрәгә. Пешәнлеккә инде. Җәй вакыты бит инде, җылы. Алдан инде без хәстәрләп куядыр икән. Анда җәймәләр җәйп куясың инде. Җәймә, шунда әзерләп куядыр икән. Төнлә кайткач өйгә кереп тормыйбыз инде, шуннан баскычтан гына менеп китәсең дә сәндрәдә җыклыйсың. Аста маллар, сыер, сарыклар бит инде һәм башкалар. Менә шунда инде төнлә белән ятканда теге сарык бә дип анда кычкырмыйдыр ул. Ул нигәдер менә шул күңелдә калган, менә шулай дип төшкерәләр. Син нормаль үтәсең әле. Төнлә җыкканда. Без сарык тотмадык, без сарыкны шуңа белмим. Мин алдым. Синеке. Аждаһа. Хатынны күрсәтеп булмый инде. Хатын үпкәләр. Аждаһа. Кит эстагъфирулlah диге. Хатын искәчә әсә. Йо. Шаяртам. Син андый түгел. О-о. Әтәш. Не по понятиям. Калдырансы кирәкме? Йо, әйдә әтәштән бөркет ясыйбыз. Бөркет юлы бармы? Юк бит. Йылы юк. Мен нишләп әтәшне бөркет юлы ясамадыгыз, Беләсезме? Әтәштән шулай эшләдек. Әтәштән шулай шундый образ тудырдыгыз. Әйе. Әтәш бит ул бер карасаң. Безгә бөркетне күрсәтсәк, әтәш ул бит син уйлап кара. Ничә хатыны бар? Әйе. Күпме Бер тёшчысы да юк. Тавыкка бер тёшчысы да юк. Дөрес. Әтәш әле үз артына иярде, барлап йөри ул бик абруйлы кош. Һәм бик абруйлы. Моны Кытайда, Японда ойлап чыгарганнар инде. Бу көнчыгыш көннәре. Әйе. Ни өчен бөркет юк? Әгәр дә Кавказда ойлап чыгарган булса, иң беренче орел булыр иде. Иң беренчесе дә. Әйе. Орел. Тәйсә тегене, пистришинка тавыга. Киттек. Эт үземнең яу. Әйе. Эт инде тугры, ул сакта, ул дошманнарына кертми. Нигәдер минем менә хәзер теге хуҗасын күргәч теге сөенә торган туры ни күз алдына килмәдеме эт. Эт менә шулай сакта утыра, кулаклар тырпайган. Шулай минем батырны кысыманда кулаклар тырпайып тора һәм шулай дип карап тора. Анда дошманнар килмим икән дип өйгә дип инде. Ул аның йөзенә карасаң куркыныч, анышыннан да куркалар. Ул балаларны бик ярата. Мәсәлән, балалар белән уйный, мәш килә шунда. Менә ничектер теге кызык бит инде. Усал, менә олыларга карата ул усал. Балалар булса, ул алар янында бөтерелеп, шулар белән уйнап нитеп йөри. Кызык инде хайваннар бар, менә шундый ике тәпие алга куелган, утырган, артына менә шулай итеп артка тәпиләр белән менә шулай итеп. Ничектер, миңа сиңа менә бераз этемне булайрак дип бераз булай карый торган итеп. Тикшереп, сынап карый торган. Менә шундый кил күрерсең. Менә шулай сынап карый инде ул. Мине балачакта эт тешләгән, беләсең, этләргә минем мәхәббәт. Юк. Мин аларны гафу иттем, конечно, ул этне. Но күңелнең кайсыдыр бер җирендә калды инде. Мин дә тешләгән. Шуңа мин эттер янда булса, ничектер, ни белән эт талаган нәрсә әйдә. Ал талаган нәрсә. Шунлап талады. Шулай мин. Дошманыма да теләмәс идем андый берне. Ат. Ну без инде бу, менә бу без инде, без ир ат. Белмим, ат дигәч ничәптер пешкыр дисе киләме, тагын үзең әйтмешли. Шул кешнәп куярга. Әйсә теге шабасы килә башлады. Ну погоди, бар бит әле ул теге арена буенча шаба. Кемнең күз алдына ничек нәрсә килүеннән дә бит психологлар шуны да менә шу шайберләр белән сыныйлар. Менә кемгәдер мәсәлән теге ну погоди, ат искә төште. Шабу. Менә ну погоди, кемнегәдер ул анда теге гаскәр анда ат шундый алга аякларын күтәргән һәм яуга бара торган бәлки инде. Йа, миңа мультфильмда ат. Ярар. Маймыл. Маймыл хәйләкәр инде маймыл. Мин кыланчык дисәң ничектер? Менә миңа маймыл хәйләкәр тоелмый. Миңа маймыл кыланчык тоела. Безнең шулай балалар китабын өйрәткәндә
балаларға инде. Ул вакытта әле олысы кичкенә вакыт Зәлиянең китап, анда рәсемнәр. Һәм без өйрәнәдек. Рәсемнәргә төртеп күрсәтәм дә инде мин әйтеп барам инде мәсәлән анда тавык дип әйтәм инде. Ко дип. Ул акабатлый. Киттең алга таба ниндидер башка хайван инде сарык мәсәлән кәҗә аннары шулай дип. Һәм ул вакытта сөйләшмиләр бит инде. Шулай дип кабатлап бара. Һәм елан рәсеме бар янда. Еланга җиткәч мин әни дип бер тапкыр шаярып әйткән имәйме. Һәр вакыт шушы китапны ачкач, шулай дип барганда, шушы еланга җиткән саен әни дип әйтә. Һәр хатын ишетте бит моны. Маңа бит инде ачуы килде бит һәр. Шуннан соң мин икенче ае утырганда шушы китапны карап утырабыз, җиттек маймылга, әти ди. Еланны әйбәт кенә уздык без. Еланнан соң анда тагын бер җагын килеп җиттек маймылга, әти ди. Рәхәтләнеп көлдем инде. Менә ул үпкәләшү дигән әйбер булырга тиеш түгел ул. Әйме гаиләдә. Әгәр дә бер-береңнән көлә беләсең икән, димәк, бу бик зур плюс гаиләгезгә. Зур дәрәҗә һәм менә мин мәсәлән хатынның туган көненә дә бүләк иткән идем шундый бер зур торт. Моның кадәр биеклектә ул бит катлы. Анда ясалган шундый зур замок инде, әйме? Аның өстендә кичкенә аждаха балалары икәү аста тора. Принц кылыч белән ат катланган, әйме? Менә шушы замокны тирәли, шулай итеп урап баскан һәм үзенең балаларын шулай итеп теге яклап, рыцарьга принцка таба түгел, принц та бер якка карый, аждаха да бер якка карый. Менә шундый бүләк иткән идем тортны инде. Күрәсеңме? Ике бала, ике аждаха баласы, зур аждаха һәм ат катланган принц. Синең хатның медицина өлкәсендә хезмәткәч, аларның бит. Аларның бит инде шул рюмка тирәли. Син маймылны күрсәтмәсәң бугай бар. Маймыл шәп сөйләдең. Маймылны балаларга аннары күрсәтәдер мин теге киченә ата. Нормально. Шулай дип күрсәтәләр. Мен юлбарыс. Юлбарыс. Киләсе ел. Белмим шәптер, миңа юлбарыс дигәч зур мәче күз алдына килә. Мин шулай гына аны уйлыйм дип. Сыйписы килә? Зур мәче, юк, мин сыйпарым менә аны. Юлбарысны. Менә шундый юлбарыс, менә шу шаклап, белмим шәптер. Беренче һәм соңгы тапкыр. Киттек алга таба. Дуңгыз. Мен дуңгыз дигәнне шулай яратмыйм, шәптер. Кабан дигәнне күбрәк ничектер менә. Кабан ничектер авторитетнырак минем өчен. Кабан дуңгызы. Дуңгызга караганда. Юк, кабан дуңгызы менә просто. Кабан. Кабан дигән кабан дуңгыз. Инде ул бит безнең. Кабан диләр бит, кабан. Нәрсәле? Карале, нинди хәрәм ризык бит инде. Хәләл ризык түгел, шуңа күрә күрсәтмибез алай. Дуңгызның да яхшы яклары бар. Ул бер кайчанда үзенең эшен эшләгән җирдә ятмый. Ул бер урынга гына эшен эшли. Әгәр дә синең менә абзар икән, син аны бүлеп куясың икән, бер беләкигендә такта белән менә шундый биеклектәме бүлеп куйсаң, шул бер ягына гына эшен эшли, бер ягында ята. Бер кайчанда үзенең алай җирендә ятмый ул. Менә дуңгыз дибез. Свинка Пепе. Соңгысы үгез. Менә үгез калды. Ну, үгез дигәннән инде. Ничектер бурыннары монда быжыра булырга тиештер инде үгезнең янында шулай итеп баскан. Аяклары белән бәлки малай түгелдер бу. Ну, мөгрия исә мулый һәм башкалар. Кызыл күзләр белән. Инде үгез ниләре юк. Мин моны салып, сиңа булай җилфердәргә буладыр, әзрәк рольгә керерсең. Менә андыйларны жәлләмим. Монда микрофоннар ташынган, шуңа күрә. Менә андый үгезләрне жәлләмим. Теге кадилар бит аларга. Вай, юк инде. Ул бит менә безнең дә, мәсәлән, корбан чалуны кызганучылар бар. Ул без ияләнгән. Без корбан чалганда бит алай итеп кадап уйнамыйбыз, әлбәттә. Менә Һиндстан халкы безнең, мәсәлән, мал чалганны күрсә, алар менә шундый җыгылып үләрләр, йөрәген тотып. Шуңа күрә ягы белән аларда ул гадәти күренеш дип санала. Һиндстанлылар корбан гаете көннәрендә карамагыз безне. Тапшыруларны ярар. Яңа ел бәйрәме җитә. Бик матур салат. Җәмәгать, менә бик җайлы, бик җиңел салат. Аласыз бу. Pringles ниләре бугай инде? Элек мин заманда хәтерлим, чипсы. Акча җыеп студент вакытта Pringles микән? Карым берсендә алдым. Кыйбат ие. Ләкин ашап әкрен генә
Тәмле. О, бик Аның тәмле. бит махсус уйлап чыгарылган савыты да ватылмасын өчен. Иә, әдә дегустациясы Зөлфәт, менде так берәр нәрсә. Кашык биреңме? Кашык мына нәрсә. Яисә син тәлинкәгә салыр өчен булса, менә моның белән Тәлинкәгә кайсы моның белән бүлеп була. Менә шуннан гына ашыйм дисәң, безгә иратларга ярыйннан гына да. ярый дисеңме? Башка кунак киләсе юктыр бит. Бүген юк. Анжелина Жоли килмиме? Син нәрсә алдың соң? Мен кисәсе килгән эш әйттереп. Пычак кирәкме сиңа? Моның белән генә менә бу дип Бик мотор бу, бик мотор килеп чыккан. белән кисте. Ва. Булай икән, булай да. Әле. Тора тәлинкәсен. Хоп. Парысы килә менә чиксенгә менә әйттереп. Әле Бераз ризик сеңәргә вакыт булмады. Йо, бик ничава килеп чыккан бу. Әле. Менә карагыз, менә күрсәт телевизион тамашачыларыбызга. Менә кукурузы да бар, гөмбәсе дә бар, тавыгы да бар. Монда беләсеңме, тагын нәрсә булса шәп буладыр. Нәрсә? Суган. Менә. Мин суган яратам, ләкин суган булмады, шуңа күрә суган. Әйе. Бүтән тәнин кәп чырап тормыйбыз менә. Юк. Бисмиллаһ. Иптәшләр, сезнең Бисмилlah, дә студент булган кешеләр, бисмилlah дигән күрше бинарда гына тордык. Кара, мин тагын бер вариант тәкъдим иткән, менә әйтеп башарга, әйме? Менә булай. кыскасы ашарлык ризык. Әйдәгез. Режиссерлар, операторлар, рәхим итегез. Зря чипсы яшама, чипсы белән тагы тәмлерәк булган менә бай. Мин аның шәйберләрен яратмыйм. Чипсыдыр. Мосын кирәк дә чыкмады. Хәзер иң кызыгы. Ишәдер. Фотомы? Нәрсә килеп чыгарга тиеш булгансың безнең? Карый әле. Шушы ингредиентлар белән. Әйе. Андара суган югыймы? Белмим. Хәзер. Так. Ага, Зөлфәт. Әзерме син? Әйдә, әзер. Кара. Безнең кая баша кизин. Ну, принципы шунлык инде. Нә кара. Моны бит инде хәр ашап та кисеп тә алмый моны. Туктата, менә моны беләсезме эшләгәннәр, менә әйттереп. Әйе, өстенә кадап куйганнар. Кадап куйганнар аша. Тизгәннәр. О, эшләп куйырга Менә була. җәмәгать күрсәтәбез сезгә, эшләп була әйе. Бер кат шулай эшләп була. Ишенә кадап куйганнар инде. Мосын күбрәк игәннәр, мосын менә әйттереп кадап чыкканнар. Эше күп. Эше күп. Без ирләр эшли торган ибер түгел. Яны менә хәр ашаганда нишәдән соң? Монысын аласыңмы? Кисеп тә булмый. Әйе, безнеке Моторлыкка мотор җайлырак, әйме? Ләкин килгән кунагың кайсы беренче башлар микән дип утырырга мөмкин. Карап Мин тора. тизрәк башласын иде берәрсе, аннан соң я мин тотынсам бозып бетермен дип куркып утырырга мөмкин. Зөлфәт, миңа синеке күбрәк ошады. Миңа да сезгә дә зур уңышлар теләп калабыз шушындый саватлар Ясаганда. ясаганда. Уйлап тордым да. Жәлмени. Хей, рәхмәт. Мин сиңа кичкенәсен бүләк итәм. Менә бу син бу тапшырдан кайтышты кирип зуррагын ал, яме? Зурысын Кибетләрен тагы 2 хәтерләсәң, елдан. Ленинградский 27. Әйе. Сиңа по пути юл уңайыннан. Анда бәхетле кибете бар да, шуның беренче катында инде, шунда. Әйе. Менә шунда кирип алырсың. Бу сездә Ленинградская җәмәгать тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы акционерлар җәмгыятеннән әлегә Кукмара табасын рәвни белән. Менә коробкасы белән бар. Бу шулаймы? Шул, менә шул коробкасы белән. Ва. Бүләк итәбез Зөлфәт Зиннуровка. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа. Яңа бүләге дә шул булыр синең хатыныңа. Әйе. Яисә кызларыңа. Әйтерсең кызларның нәрсәгә кичкенә кайттым. Нигезгә бик зур булгач, зуррак кастрюльдә пешерерсез. Әлегә менә кичкенәсеннән Савыт күп булмый ул. Өйрәтә. Әлбәттә бигрәк тә хатын-кызлар өчен монда ботка пешерергә, иртә монда йомырка пешерергә. Гомумән үзеңә тегеп, шул бик уңайлы, бик җайлы. Җәмәгать үзләрендә Кукмарада бар, официаль кибетләре бар Казанда инде 4 адресы буенча. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, Мусин урамы 23Б, Ленинградский 27 һәм инде Царевода да ачылды әлеге кибетләр. Кәримчә интернеттан да заказ биреп, игезгә китереп бирәчәкләр. Менә шулай бик җайлы. Бу София Ленинсныкы төбе менә 3 катлы кәримчә. Бунда менә бу электроплитәгә дә туры килә бу. Кастрюльләр табалар. Туры килә индукцион плитәгә дә һәм газ плитәсенә. Тартмасы да мотор бит. Син карый тора, Тартмасы да мотор. Аның карале син. Нигә капкачын ди мотор дигән. Мен чикләгән сымда. Монда кызгысы да бар. Хатын кызларга да шөйттереп тегә алдылар. Күтәреп мәсәлән, рәтләнеп алдылар. Кызгы кебек. Тагын дәвам итәләр пешерүне.
Һәм берничә телдә язылган. Рус, инглизчә, үзбәкчә, казакча, кыргызча һәм әрмәнчә. Һәм татарча. Менә шулай җәмәгать. Менә бу Кукмар металл сава заводының табалары, кастрюльләре, казаннары һәрбер чагында күңелеңә хуш килер дип ышанабыз. Зөлфәт, сиңа зур рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән сине. Амин. Рәхмәт менә рецепт өчен, бу синең копилкаң үзеңә булды. Әйе. Бене барыгызны да чын күңелдән якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәм. Бәхет, саулык, сәламәтлек, инде күңелләрдә булган өмет дигән әйбер беркайчан да юкка чыкмасын, югалмасын, тормышка булган өметегез сүнмәсен. Күңел тынычлыгы белән Алла бирса, бар да әйбәт булачак дип, без булдырабыз дип, шәп булачак дип яшәргә язсын. Рәхмәт чакырганың өчен Булат. Үзеңне дә яңа еллар белән. Без сезне бик озакка саубуллашмыйбыз. 31 декабрь төнендә ТМТV телеканалында яңа ел киче, яңа ел төне безнең белән бергә узачак. Сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашык, ашларыгыз тәмле булсын.